Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тере һәм тере булмаган җан, иял, җан ияләрен һәм җансызларны, бөтен мәхлукларны тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган Әлхәмдулиллаһи раббил аламин Иннәл хамдалилләһ, дөреслектә бөтен мактау Аллаһка дип әйтеп, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, бөтен кешеләргә, дөньядагы барлык кешеләргә мөрәҗәгать итеп. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ ди. Без сезгә хәтле яшәгән китап әһелләренә, яһүдләргә һәм насараларга, яһүдләр белән, ягъни христианнарга васыять кылдык, әмер бирдек. Һәм шулай ук сезгә дә ди Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә Мухаммад өммәтенә саллаллаһу алейхи ва саллям әмер бирдек ди, әниттакуллаһ, тәкъвалардан булырга ди җәмәгать. Без бу аяттән аңлыйбыз, электәге кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә әмер биргән тәкъва булып яшәргә һәм шушы тәкъвалык сәбәпле котылырсыз дип ишарә кылган. Һәм менә безгә дә Аллаһ Тәгалә тәкъвалыктан аерылмаска куша. Ва иякум һәм сезгә дә ди әмер бирдек. Васыять дигән сүз. Әмер бирдек, тәкъва булырга ди. Менә бу җәмәгать безнең котылуыбызның ахирәт көнендә котылуыбызның бөтен сәбәбе шушында. Менә без укыйбыз Бакара сүрәсендәге Рамазан аенда ураза тоту фарыз булган аятны. Я әйюһәлләзина аману. Эй мөмин мөселманнар ди. Эй ышандым дип әйтүчеләр ди. Ягъни безгә мөрәҗәгать итә Аллаһ субханаһу ва тааля. Кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум. Монда да сезгә хәтле ди, яшәгән кешеләргә фарыз булган кебек, мин әмер иткән кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз булды ди. Элек заманда яшәгән кешеләргә дә Рамазан аенда булмаса да, ураза тоту фарыз булган кебек, сезгә ураза тоту Рамазан аенда фарыз ителде дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә әмер итә. Һәм җәмәгать ахырын карарга кирәк шушы аятның. Ни сәбәпле Рамазан ае кешене үзгәртергә тиеш? Ләгалләкум тәттәкун ди Аллаһ Тәгалә ахырдан. Ураза кешене уразага кергән вакытта бер төсле булса, уразадан чыкканда ул җәмәгать ремонтка, капитальный ремонтка керткән машинаң өр-яңа булып чыккан сыман, шушылай җәмәгать безнең нәфесебез тәрбияләнеп, яхшы якка, яхшы булып керәсең икән, тагын да яхшы булып чыгарга тиеш. Ләгалләкум тәттәкун ди. Ул җәмәгать сезгә ач торырга фарыз булды димәгән бит ул. Саналган көннәрне бер ай буе яки 29 көн яки 30 көн сезгә ашамыйча, эчмичә тору фарыз булды димәгән, ә бәлки ураза тоту фарыз булды ди. Нәфесегезне тәрбияләгез ди шушы айда. Һәм ул сезнең калган айларга җитәргә тиеш ди. Ләгалләкум тәттәкун. Тәкъвалыкка ирешерсез, бәлки ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә җәмәгать Рамазан аена кергән вакытта кеше мөмин мөселман аның нинди дә булса бер начар гадәте бар икән, ул җәмәгать Рамазан аенда ураза тота-тота, шушы начар гадәтеннән араланырга тиеш. Сүгенә торган кеше булса, ул җәмәгать сүгенүдән тәүбә итеп, анарга сүгенү мәкрух, шундый җирәнгеч, чиркангыч нәрсә булып чыгарга тиеш Рамазан ае беткәннән соң. Әгәр дә кеше җәмәгать сүз йөртә торган булса, ул сүз йөртүдән тәүбә кылып чыгарга тиеш. Гайбәт сөйли торган булса, аның икесе ике әйбер бит җәмәгать. Гайбәт сөйли торган булса, ул кеше өчен гайбәт җирәнгеч, чиркангыч нәрсә булып чыгарга тиеш. Әгәр ялганлый торган булса, ул ялганнан тәүбә итеп чыгарга тиешле җәмәгать шушы Рамазан аеннан. Чөнки ремонтка керде бит ул хәзер. Ә кемнәрне җәмәгать Аллаһ Тәгалә шушындый туры юлга сала? Менә боларның һәрберсе туры юл. Кемнәрне? Менә без намаз саен без көненә 17 рәкәгать фарыз намаз укыйбыз. 17 рәкәгать фарыз намаз укыйбыз. 12 рәкәгать сөннәт намаз укыйбыз. Әле тагын җәмәгать 3 рәкәгать витр намазы бар. Витр намазын укыйбыз. Әле тагын өстәмә рәвештә әгәр укысаң, духа намазын мәсәлән, тагын төнге намаз укысаң, торып төнлә Рамазан аенда бәлки син килеп 20 рәкәгать намаз укый торгансыңдыр, тәравих намазын. Болар бит тагын өстәлә җәмәгать. Менә шушы һәрбер рәкәгатендә без сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән ялынып, ялварып сорыйбыз. Әгәр дә инде телебез белән генә сорый торган булмасак, иһдина сиратал мустаким дип сорыйбыз. Ләкин бу дога күп кешенең ул телендә генә, ул фәкать аны укый гына. Ул намазда дога кылам дип аны сорамый. Ул фәкать укый гына. Уку белән дога кылу икесе әйбер. Бу бит дога җәмәгать. Без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз: "Иһдина сиратал мустаким". Безне туры юлга сал дип. Без намазда, без туры юлда, ләкин туры юллар күп. Менә санап киткән шушы начар гадәтләреңне әгәр ташлыйсың икән, син Аллаһ Тәгалә күрсәткән туры юлга керәсең дигән сүз. Син әле, мәсәлән, бер генә тапкыр киләсең җәмәгать намазына, бер генә тапкыр, мәсәлән, өйлә намазына гына. Ә Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың да, Аллаһ Тәгалә сиңа күрсәтә, менә сиңа тагын тугры юллар. Син аннары килә башлыйсың башка намазларга да. Менә бу туры юл. Җәмәгать, бәлки син исерткечтән әле бөтенләй тәүбә кылып бетермәгәнсеңдер. Елына бер генә мәртәбә бәлки була торгандыр. Әйе, намаз укучы кешеләрнең дә була. Бу кешенең намаз укуы туры юл, ләкин вакыт-вакыт әзрәк ычкынып алуы дип әйтик инде. Бу җәмәгать туры юлдан тайпылу. Аллаһ Тәгалә сиңа юл күрсәтә. Тәүбә кылырга. Кемдер урларга мөмкин. Урлавыннан тәүбә итәргә. Аллаһ Тәгалә сиңа юл күрсәтә. Рамазан аена кереп, син ди Аллаһны зикр ит, күп тәсбихлар әйт, садакалар бир ди, күп Коръән укы ди, вәгазьләр тыңла ди, һәм менә шуның белән чистарын ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә без һәрбер намазның рәкәгатендә сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким. Җәмәгать, игътибар итсәк иде, шушы Фатиха сүрәсен укыган вакытта шушы догага җәмәгать. Ә кемнәрне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерәм ди? Менә укып карыйк Әл-Ганкабут сүрәсенең ахыргы аяте. Эзләргә дә кирәкми. Иң ахыргы аяте, 69-нчы аяте ул. Валлазина җаһаду фина ләнәһдияннәһум субулана. Әгәр ди берәү ди тырышса безнең юлыбызда ди, мин күрсәткән юлда, мин тыйганнардан тыелырга тырышса, мин кушканнарны үтәргә тырышса, без ул кешеләрне без күрсәткән туры юлларга кертәбез ди. Кемнән кем җәмәгать башларга тиеш? Аллаһ Тәгаләдән җәмәгать ул мине бастырыр әле дип көтеп ятырга кушмый. Аллаһ Тәгалә әйтә үзе вәлләзина җаһаду фина безнең юлыбызда тырышканнарны без туры юлга салабыз ди. Тырышканнарны, тырышлык сездән. Җәмәгать карыйк теге озын булган хадистән гыйбрәт алыйк. Әгәр бер кеше ди, миңа ди бер сөям якынайса, бер сөям менә шушы ара якынайса, мин анарга бер терсәк якынаермын ди. Башларга куша җәмәгать безгә үзебезгә. Беренче адымны без ясарга тиеш. Шушы бер сөям араны без әз генә ара ясасак, Аллаһ Тәгаләгә таба, ул безгә мин сезгә бер терсәк якынаермын ди. Әгәр сез миңа ди бер терсәк якынайсагыз, мин сезгә бер адым якынаям ди. Аллаһ Тәгалә башламады, мин сезгә менә шуның кадәр араны, бер сөям араны мин якынайсам димәде. Сез якынайсагыз, сез башлагыз ди баштан. Бер адым ди, әгәр дә ди ясасагыз миңа ди, мин сезгә ди атлап килермен ди. Әгәр сез миңа атлап килә башласагыз, мин сезгә таба йөгерермен ди. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең атлавы да, йөгерүе дә ул безнең йөгерү түгел, җәмәгать, ул безгә ни кадәр тизлектә якынаюны күрсәтә, җәмәгать. Сездән ди беренче адым ди. Шуңа күрә, җәмәгать, Рамазан аенда ураза тоту ул кешене үзгәртергә тиеш, җәмәгать. Менә гаҗәп Аллаһ Тәгалә туры юлга салуны сораган кешегә ничек дип җавап бирә? Бу синең белән минем арада дип әйтә. Әлхәмдулилләһи раббил аләмин дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, хамидәни абди дип әйтә. Мине бәндәм мактады ди. Әгәр чынлап әйтеп күңелең белән Әлхәмдулилләһи раббил аләмин дигәч, Ар-Рахманир Рахим дигәч, мәҗҗәдәни абди. Мине бәндәм олылады ди. Малики яумиддин Ияка нагбуду ва ияка нәстәгыйн дигәч, бу минем белән бәндәм арасында ди. Без сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз дип әйтәбез. Иһдина сиратал мустаким дип әйтәбез. Туры юлга сал мине дип. Һәм Аллаһ Тәгалә сиңа туры юлны күрсәтә. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бер хадисне алыйк. Бу җәмәгать бу хәдистә бөтенесе намаз белән бәйле һәм мәчет белән бәйле. Менә син сорадың хәзер, иһдина сиратал мустаким дип, эй бәндәм ди, менә мин сиңа күрсәтәм юлны ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Ләү я'ләму насу ма фи нидаи вас-саф ал-әүвәл сумма лам яҗиду илла ан ястаһиму ластаһаму. Әгәр дә кешеләр ди азан әйтүнең һәм беренче сафта намаз укуның әҗрен белсәләр иде ди, Бүтән юл тапмаслар иде, шобага салудан кала ди. Шобаны барыбыз да беләбез җәмәгать. Жребий. Бүтән юл тапмаслар иде ди. Җәмәгать шуның хәтле алар белсәләр ди, алар кызыгырлар иде шуның хәтле ди. Ләкин инде хәзер Киләләр дә утыралар, киләләр дә утыралар беренче рәткә. Хәзер тукта, миңа чират бит инде дип әйтеп, әйт, шушы вакытта кешеләр бер нәрсә эшләргә юл таба алмаслар иде, шобага сала башларлар иде аннарысын ди. Җәмәгать кайчан шобага салалар кешеләр? Үзебез беләбез, нинди зур әһәмиятле, шундый кызыктыргыч эш хакында сүз барган вакытта. Шобага салышырлар иде ди. Җәмәгать, азан әйтүченең әҗрен пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мә фин нидаи, азан әйтүнең һәм беренче сафта намаз укуның ди ике әйберен әйтте. Азан әйтүченең тавышы кая хәтле бара, шул кадәр арага кадәр аның гөнаһлары гафу ителер ди. Микрофон белән әйтсәң дә, манара башына менеп әйтсәң дә, микрофон усилительләр Аллаһның рәхмәте. Һәм шушында азан әйткән кеше белән бергә аннары килеп намаз укыган кешеләрнең әҗере анарга булыр дип пәйгамбәребез әйтә. Һәм кыямәт көнендә аның тавышын ди коры җирләрдә, юеш җирләрдә ишетеп шаһит булырлар Аллаһ каршында без ишеттек дип. Коры җирләр һәм юеш җирләр ди. Һәм әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Ләү я'ламу нас ма фи тәһҗир" намазга иртәрәк килүнең ди әҗрен белсәләр иде ди кешеләр ди. Узышырлар иде ди. Менә ничек иттереп җәмәгать старт дип әйткәннән соң тезелешеп басып ничек иттереп беренче килергә тырышалар спортсменнар. Узышып, узышып килерләр иде ди. Иң беренче намазга килерләр иде ди. Монда әлбәттә илә намазы турында, эссе вакыт турында сүз бара, ләкин галимнәр әйтәләр, бөтен намазга да, бөтен намазга иртәрәк килеп утыру. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шушы килеп утырган кешеләргә ди, икенче намазны көтеп утырган вакытларында фәрештәләр Раббым аны гафу итсәң иде, Раббым анарга мәрхәмәтле булсаң иде дип әйтеп, дога кылып торалар, тәһарәте бозылгынчыга кадәр дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Күрсәттеме Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тугры юлны? Иксез чиксез әҗер саваплы урынны күрсәттеме? Күрсәтте. Син сорыйсың, иһдина сиратал мустаким. Һәм син шушы юлга кер хәзер. Күрсәтте бит, җәмәгать кешеләрнең хәле гаҗәп. Алар ничектер Иң зур әҗер савапка ия булмас өчен ничектер качалар, киресенчә. Менә тезелешеп баскан вакытта беренче рәттә урын кала. Арттагы рәттәгеләр төртешәләр, син бас инде шушында, син бас инде дип җәмәгать. Бу нәрсәне аңлата? Юк, ул кеше әйтер. Кеше баскалагынчы, ул урынны алгынчы, мин алырга тиеш дип әйтеп карап кына торырга тиеш. Ләкин җәмәгать бәхәсләшәләр, әйдә син бас, әйдә син бас дип. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күрсәтте бит туры юлны. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтмәгән монда нинди әҗер икәнлеген бу әйберләрдә. Менә бу ике әйберне әйтте, азан әйтү һәм беренче рәттә нам, беренче сафта нам, намаз уку һәм икенчесе алдан килү намазга. Бусы җәм, боларның берсенә дә пәйгамбәребез билгеле бер әҗерне вәгъдә кылмаган. Әгәр белсәләр иде дигән, ягъни әйтеп бетерерлек түгел. Һәм өченче өлеше килә. Әгәр белсәләр иде ди, ястү намазында һәм иртәнге намазда ди, нәрсә барлыгын ди, анысына, анысына шуышып килерләр иде ди, үрмәләп. Разведчиклар шуышып дошман тылына барырга тырышкан кебек, үрмәләп, сизмәсеннәр өчен үрмәләп барганы күз алдына китерегез, җәмәгать. Менә шушылай булса да килерләр иде ди. Менә бу Аллаһ Тәгалә күрсәтте бит. Сиңа шушы урында бәрәкәтне, уңышны, бәхетсезлекләрдән саклап калуны, сиңа синең теләгән теләкләреңә ирешүне Аллаһ Тәгалә шушы вакытларны әзерләгән сиңа. Ләкин син ләкин моның өчен нишләргә кирәк, җәмәгать? Үзеңне үзең җиңәргә кирәк, чөнки болар авыр. Һәм менә шушы авырлыкларны узган кеше генә Аллаһының рәхмәтенә, җәннәтенә ирешә ала. Менә шуңа күрә, шуңа күрә шушы уразаны фарыз иткән аяттә Аллаһ Тәгалә ахырдан әйтә: "Ләгалләкум тәттәкун" ди. Бәлки сез тәкъвалыкка ирешерсез ди, җәмәгать. Шуңа күрә юллар ачык. Һәм сорыйбыз Аллаһдан, Иһдина сиратал мустаким, безне туры юлга күндер дип. Менә шушы аятны укыган вакытта чынлап торып, мәгънәсен аңлап, Раббым, туры юлга күндерсәң иде мине, Раббым, иманымны куәтләсәң иде, тәкъвалыгымны арттырсаң иде, Раббым. Шушы Рамазан аенда Иманымны тагын да катырак баетсаң иде. Икенче төрле кеше булып, яхшы кеше булып, үзеңә якын якынайган кешеләрдән булып, Раббым Алла, чыгуларны насыйп кылсаң иде шушы Рамазан аеннан дип әйтеп, дога кылырга тиешлебез җәмәгать. Һәм менә әгәр дә инде без үзебезнең нең холкыбызда, тормышыбызда үзебезнең уңай якка сизгәнебез, э, үзгәргәнебезне сизә башласак Рамазан аенда, димәк, безнең уразабыз бушка китмәгән иншалла. Алла субханаху ва тааля барыбызга да хәерле, файдалы гомерләр насыйп итсә иде. Саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, тормышларыбызга бәрәкәт, гаиләләребезгә татулык, балаларыбызга, балаларыбызның балаларына бәхет, тәүфик, һидаят насыйп кылса иде. Һәм ачлыкта, ялангачлыкта, сугыш афәтләре астында, коелган бомбалар астында, хәрабәләр астында яшәгән, дошманның изүе астында яшәгән кардәшләребезгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә хәерле ярдәмнәрен биреп, дошманнарын җиңүләрен насыйп кылса иде. Раббым Аллаһ һәр барчаларыбызга да шушы теләгән теләкләребезгә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.